Казан Экспо бүгін ертеге бұл бүтін ислам дүниясынан жиылған қунақларны қабыл етуші урын. Һәм әлігі ишекләр безне әлігі дайрәгә алып керәдә инде. Бу үзенчәлекле дөньяның үз кануннары да бар. Әйтик, берничә көнлек һәр катнашучы махсус теркәлү узып, менә мондый бейдж алырга тиеш иде. Монда керү нәкъ менә шулар аша башкарыла да инде. أهلا وسهلا في مدينة كازان. تفضل. Кунакларны төрле телләрдә сәламләп волонтерлар каршы ала. Әлеге залда төрле милләтләрнең үзенчәлекләрен, көнкүрешен күрсәтәләр. Менә Төркмәнстаннан килүчеләр намазлык келәмнәрен тәкъдим итәләр. Монда ук президентлары Сәрдар Бердимөхәммәдов сурәтендә урнаштырганнар. Сенегаллар якты төсләрдәге милли киемнәр белән җәлеп итә. Без аларның намаз укыган вакытына туры килдек. Татарстан стендлары ике катлы булу белән аерылып тора. Иннополис резидентлары да үз эшләнмәләрен тәкъдим иткән. Роботлар, нейрошилтәрләр, башкала кунакларны виртуаль күзлекләр ярдәмендә генә иң яшь шәһәргә сәфәргә алып чыгалар. Шушында ук үз көчеңне бай уенында да сынап карап була. Аны Казан егет-кызлары уйлап тапкан. Кешеләр бу уенны уйнап, шәригать кануннарын кулланып, бизнеста эшмәкәрлек белән шөгыльләнә алалар. Һәм шул вакытта да үзләренең гаиләләрендә акча белән эш итә алалар. Дини яктан финансовый грамотностьны үстерә торган уен белән таныштым бүген. Миңа бик ошады. Үземне Алла бирсә тагын да үстереп, тагын да шул уенны ешрак уйнарга телим дип торам инде. Хәзер без форумның иң тәмле урынына якынлашабыз. Бу чатырда төрле илләрдән килгән иң яхшы ашсу усталары көч сынаша. 13 ислам хезмәттәшлеге иленнән 150 катнашучы милли ризыкларын да үзләре уйлап тапканнарын да әзерлиләр. Милли баш киемнәрен кигәннәр, эш урыннарына әлемнәрен беркеткәннәр. Сейчас мировое все смешивают. Без бирдә тәҗрибә уртаклашабыз. Безгә башка илләрдән кертелгән продуктлар белән эшләргә өйрәнәбез. Монда бит без хезмәттәшлек итә торган бөтен илләр килгән. Форум кунаклары аның һәр мизгелен онытылмаслык итеп уздырырга тырышуында сизәбез. Чөнки утырышлардан буш вакытта алар монда яңа дуслар, хезмәттәшләр эзли һәм инде Казан турындагы фикерләр белән уртаклаша. Монда кунакларны татар милли ризыклары белән дә таныштыралар. Мәсәлән, һәр катнашучы чәк-чәк һәм эш-пешмактан авыз итә ала. Казан Экспоны изге Болгар җиренең тарихына багышланган моңлы татар җырлары яңгырата. Аларны Әлмәттән Кадим Әлмәт төркеме башкара. Болгар ислам динен рәсми кабул итү урыны булганга җырларны кунаклар аеруча бирелеп тыңлый, видеога яздыра. Бу җыр безнең милли көйләребезгә охшаган, анда таныш төрек сүзләрдә ишеттем. Гомумән бу җан җылысы бирә, тынычландыра торган көй. Янәшәдә генә төрки халыклар яшәгән тирмә урнашкан. Монда дөнья халыкларының борынгы музыка уен коралларын күреп, аларның тарихы белән танышып була. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.